Гүнахка этәргән сөю. Энҗе Якупова. Икенче кисәк. Бүген эше иртәдән нигәдер авыр булды Сәриянең. Иртә таңда яшь бер хатынны китерделәр. Төне буе тулгак тоткан хатынны жәлләде кыз. 19 яшь кенә икән үзенә. Күр инде, ана булырга да җыена. Суы киткән, кырга кишәнеп тилмерә балакай. Сабый никтер туарга җыенмый. Булай итеп булмый дигән карарга килде Сәрия. Ананың да, баланың да гомере белән уйнарга ярамас. Ул тиз арада яшь хатынны операция бүлмәсенә китерергә боерды. Ярты сәгатьтән Кесарев ысулы белән дөньяга яңа адәм туды. Әнкәсенең бөтенләй хәле юк. Күзләрен ачып сабыена кеш хәл белән бер күз төшереп алды. Бала үзе дә кендеккә чырналып туды. Аны тиешенчә чистартып, тикшереп, балалар өчен махсус бүлмәгә салдылар. Әнисе тилмереп арган. Бала тапкач та кузгаларга ярамаганлыктан станда килеш изрәп йоклый иде. Сәрия елмаеп аңа карады да кире чыгу юлына борылды. Ләкин бер адымда атларга өлгермәде. Чебен ышкан тавыш та ишетелмәгән бүлмәдә тып-тып тамчы тамганы ишетеп, сискәнеп артына борылды. Һәм секунд эчендә хәлне аңлап алды. Йоклап яткан хатынның өстендә ак простыня әйдәнгә станнан тып-тып кан тама иде. Кан киткән. Сәрия яшен тизлеге белән ярдәмгә ташланды. Аның үз практикасында мондый хәл белән беренче очрашу иде. Әмма укыганда бу хәл килеп чыга калса, ниләр эшләргә кирәк икәнлеген бик яхшылап өйрәттеләр. Хатынның канын туктату җиңел булмады. Төне буе Сәрия ике арада чабулады. Ахыр чиктә җиңүгә ирештеләр. Иртән аны икенче гинеколог алыштырды. Кыз бик нык арыса да, аяклары кызышып, сызласа да, бик канәгать иде. Шулай булмый. Ул бүген балага гына дөньяга килергә түгел, әнисенә дә исән калырга ярдәм итте бит. Шатлыгын яратканы белән уртаклашыйм дип Фәргать бүлмәсенә керсә, ул юк. Йөгерә-йөгерә Фәнисә бүлмәсенә чапты Сәрия. Шайтан алгыры, анысы да урынында түгел. Аларның тагын бергә, бу юлы Сәриядән башка икәү генә икәнлекләрен аңлап, йөрәге телгәләнде. Ничек бу газаплардан котыла алмыйм соң мин? Нигә һаман Фәргатьне үземне китә алмыйм? Шушы сораулар кызның йөрәген кабат тырный-тырный йылыкты. Кеш хәл белән өенә кайтып егылды ул. Төне буе йокы күрмәгән күзләре авырайып йомыла, тәне авырая барганын сизеп караватына ауды. Йокыдан торышка Сәрияне яңа сынау көтә иде. Сынауның да ниндие дигән син? Фәргать белән Фәнисә иләнешәләр икән. Бу хәбәрне кызга Фәнисәнең әнисе җиткерде. Егетнең икенче атнага кыз торарга киләчәген, туйны бер айдан юл төшкәч ясаячакларын зур куаныч белән сөйләде ул. Ходай кушса, булачак ыныкларымның кендек әбисе син булырсың дип өстәргә дә онытмады. Тыштан горур рәвештә күренгән Сәрия хатын чыгып китүгә шартлады. Үзенең ниләр кичерүен берәүгә дә теләмәс иде ул. Ирен куллары калтырады, аякларының хәле китте. Башы әйләнде. Ничек иләнешәләр? Аның Фәргате иләнәме? Шашып яраткан кешесе бүтән берәүнең кычагына керәме? Йөрәк, ничек түзәрсең икән син бу хәлләргә? Кыз калтыранган куллары белән сулы стаканны ирененә тидерде. Бер йотым эчте. Әле кичә генә кеше кадәр кешене үлемнән коткара алган тәвәккәл кыз бүген мискин хәлдә тыела алмый йылый иде. Мизгел эчендә кулындагы стаканы стенага йомрылды. Һәм шуны гына көткән кебек, зур матур көзге шәл-пәрәмә килеп идәнгә кыелды. Бәхетегез дә шушы көзге кебек шәл-пәрәмә килсә ярар иде дип кабатлады Сәрия яшь арала шәрнеп. Билгеләнгән көн тиз килеп җитте. Күршеләр булачак кияү һәм кода-кодагыйның кыз торарга килүенә әзерләнә. Шатлыклы вакытта кемнеңдер үзләренең куанычларын җимерергә теләвен алар әлбәттә күз алларына да китерми иде. Ләкин куанычларын кисәк юып алдылар диярсең. Ут капкандай каршы як күрше Нурия йөгереп керде. Кермини, булачак кияүне көтеп, шатлыктан аңнары томаланган Фәнисәләр төнлә үзләренә ясалган явызлыкны белмиләр иде шул.
Нуриягә ияреп капка төбенә чыккан ата-ана да, булачак кәләш тә лып итеп артларына утырдылар. Капканың тышкы ягын кайсыдыр акылсызы кап-кара буяу белән сылап киткән иде. Фәнисә шашынып еларга тотынды. Оят, әдәм хуры булдылар бит. Нинди кара тап. Элек бызык юлда йөргән кешеләрнең үй капкаларын төнлә кап-кара итеп дегет белән буяп китүләрен ул әби бабасыннан ишетеп белә иде. Фәнисәнең нинди гынахы бар? Ул бит бер кайчан да туры юлдан тайпылмады. Кеше көләрлек уят гамәлләр кылмады. Ата-анасы, туганнары йөзенә кызыллык китермәде. Уят иде аңа. Бүтән бәйрәм рухын бозып, бәхетле киләчәгенә кем аяк чалып килә микән? Кемнән дә шикләнергә белмәде булачак кәләш. Дошманнары да юк кебек югыйсә. Күрше йортта исә көнчелегеннән, чарасызлыгыннан Сәрия үзен кая куярга белми иде. Фәнисәләр капкасын буяуын. Ләкин туй кадәр туйны булдырмаслык нәрсә эшли аласың ул? Аның бәхетле урынын алган Фәнисәне, нинди көчле яратуын аяк астына салып таптаган Фәргатне күрмәс өчен җир шитенә китеп югалыр. Яңгыр тамчылары булып җиргә сеңәргә әзермәли иде. Нишлисең? Тормыш дәвам итә. Көн арты көн, атна, айлар, йылы да сизелми үтеп китә. Шатлыгы да, хәсрәте дә агач башыннан түгел, әдәм башыннан йөри. Сәрия дә язмышы белән килешергә йөрәгеннән яшьлек мәхәббәте. Хәзер Фәнисәнең ире булган Фәргатне алып ташларга дигән карарга килде. Ана бәхете китермәгән, газап утларына салган мондый сөю кирәк түгел иде билгеле. Йөрәк кенә ирне күргән саен урыныннан чыгар булып типте. Урын өстендә әҗәлен көтеп ятучы Сәрия истәлекләреннән арынып, авыр итеп ыңгырашып куйды. Әнә шул чакта газап тулы йөрәкне ныклап кулга аласы да, бүтән хисләрне су сибеп сүндерәсе калган икән дә бит. Булмады шул. Уйлары Фәргатне онытырга кирәк икәнен төшендерсә дә, акылының гына аны никтер җибәрәсе килмәде. Әй, бүгенге акылы булса Сәриянең, нинди зур гынах кылып кеше гомере белән уйнауга кадәр барып җитәр идеме соң ул? Юк билгеле. Ул вакытта яңа ел җитеп килә иде. Бар дөньясы ап-ак, матур, рәхәт. Иртәгә бәйрәм дип куанып, эштә чыршы да бизәлде. Табибларның көлешкән, гөрләшкән тавышларыннан хастаханә шаулап торды. Сәрияләр бүлегендә бүген тыныч. Авырлы хатыннарның күбесе гариза язып бәйрәмгә өйләренә кайтып китте. Кичке 7дән соң иптәш кызы да килеп җитте. Эш табиб бүлмәләренә кереп чәй эчәргә утырды. Бәйрәм хөрмәтенә дип алган шәрәп тә өстәл өстенә менеп кунаклады. Эш хезмәттә шулай яңа елны башлап җибәрде. Берничә сәгатьтән бала тудыру бүлегенә ашыгыч рәвештә авырлы Фәнисәне алып килделәр. Сәрия күрше кызының бала көтүен белә иде. Авыр булса да, күңеле белән бу хәлгә әзер иде. Әмма бүген бәйрәм хөрмәтеннән авыз иткән шәрәп йөрәгендәге үпкәләрен янә кузгатып җибәрмәсенме? Фәнисәне ул үзе кабул итте. Җайлап, ипләп кенә аны бала табуга әзерлек бүлмәсенә салганнан соң, янә бәйрәм итеп утыручы дус хатыннар янына юнәлде. Кәйфе кырылса да сиздермәде. Коридорда Фәнисәнең авыртуга түзә алмыйча кычкыруы ишетелгәч тә, тулгак башлануын белә торып, аның янына йөгерергә ашыкмады. Берничә сәгатьтән соң гына стеналарга тотына, үзе ярдәм сорап килгән Фәнисәне күреп алып, урыныннан кузгалды. Күрше кызын җитәкләп алып, бөтен кеше дә шуны кичерә, түз дип аны янә теге бүлмәгә озатты. Юкса күрде бит ул. Фәнисәнең инде суы киткән, тулгак тота. Ярдәм итәсе, авыртуны баса торган укол кадыйсы иде. Юк. Жәлләмәде Сәрия яшь хатынны. Соңрак аның тавышына түзми башлагач, тынычландыра торган укол ясады да, янә өстәл артына утырды. Фәнисәнең авыруы басылды. Ул моны
шулай булырга тиеш дип уйлады билгеле. Әмма кыз үзенә дә, баласына да куркыныч янавын аңларлык дәрәҗәдә түгел иде шул. Әз генә йокымсырап киткән Фәнисә эчендә тагын да көчле бораулар башланганга уянып китте. Сәгать төнге 3 икән инде. Табиблар бүлмәсендә һаман тавышлар килә. Күрше кызының хәлен белергә кергән Сәрия бала табуның бөтен нечкәлекләрен белсә дә, Фәнисәне газаплаудан туктатмады. Тикшергән булып ул булачак әнинең эшләрен тотып карады һәм шунда гына михербаны килеп, калган иптәшләрен ярдәмгә чакырды. Таң беленеп килгәндә, төне буе газапланып тилмергән Фәнисәнең инде кишәнерлек хәле калмаган иде. Сәрия әлбәттә Кесарев асулында куллана ала иде. Дуслары да шуны тәкъдим итеп карадылар. Ләкин үчле кыз үз сүзендә нык торды. Хәмердән каны кызган, яраткан кешесе тарафыннан читкә кагылган, үзен рәнҗетелгән итеп тойган Сәрия, көндәшенең газапларын күреп, тамчы да кызгану турында уйламады. Бер туктаусыз Фәнисәне кишәнергә мәҗбүр итте, бар кешене эшенә баскалады. Алайда булмагач, яне бәйрәм өстәле янына барып утырды. Инде таң атты, яктырды. Төне буе газапланган Фәнисәдән кан китте. Аның янына кергән Сәрия бу күренешне күреп тынсыз калды. Мизгел эчендә кайчандыр бала тапканда кан китеп үлә язган, үзе коткарып калган хатынны күз алдына китерде. Нәрсәдер эшләргә кирәк иде. Әмма куллары тыңламады, аяклары атламады. Фәнисәнең дә тавышы ишетелмәде. Ул аңсыз иде. Күп тә үтмәде, операция ярдәмендә дөньяга ир бала туды. Фәргатнең улы. Фәнисә ул инде бу дөньяда юк иде. Баласын сөеп назлый, ирен куандыра алмады яшь хатын. Сәриянең вайымсызлыгы нәтиҗәсендә гомере изелде. Фәргатькә әлеге хәбәрне җиткерергә Сәриянең кыюлыгы җитмәде. Шушы төндә үзенең нинди кытышкы җинаят кылуын, кеше кадәр кеше гомеренә тикреп бирүен аңлап, үкси-үкси елады ул. Шул минутта гына ниләр кылуын чын йөрәге белән аңлады. Я Рабби Ходаем, ничек шулай килеп чыкты соң, Нинди шайтан кытыртты аны бу эшкә? 1000 кат үкенде. 1000 кат үзен каргады Сәрия. Ләкин үз-үзен акларлык сәбәп таба алмады. Калганы барысы да төш күргән сыман барды. Фәнисәне җирләүне дә, аның улына исем кушуны да, кечкенә Фәриткә әни кирәк дип фикер йөртеп Сәрияне Фәргатькә барырга күндерүләр дә, үзенең көндәшләренең урынын алып, Фәргат хатыны булып яши башлавын да томан эчендә кебек хәтерли Сәрия. Әйе, үлеп яраткан кешесен тәки үзенеке итте Сәрия. Нинди юллар белән булса да, үзенеке итте. Вәгъдәсендә торды. Ләкин бу вакыйга Сәриянең бөтен тормышын шәлпәрәмә китерде. Ул үзенең мәгънәсез тормышын, юк яратуны аулап яшәвен төшенде. Фәнисә үлгән минуттан алып, Фәргатькә булган көчле яратуның тамчысы да калмавын аңлады. Ләкин соң иде шул инде. Бәхетсез булды Сәрия. Яратусыз гомер итте. Фәргатькә Фәнисәнең якыннарына күтәрелеп карый алмады. Бары нәни Фәрит өчен генә яшәде. Аны ирмәгән җиргә дә утыртмады. Үз баласыдай якын күрде. Һәм менә бүген үзе үлем көтеп ята ул. Аягына баса алмасын белә, чөнки көн сайын янына Фәнисә килә. Үзе белән барырга чакыра. Кулларын суза. Тизрәк китәсе иде инде. Үткәннәрне уйлый-уйлый, газапланып арыды Сәрия. Үзенең кылган гамәлен аклый да, гынахы турында кешегә сөйләп, барысының да бәхиллеген сорый да алмый ул. Чөнки гафу итмәячәкләрен белә. Якты гомерендә булган бердән-бер зур сөюен, бөтен киләчәген җимергән олы гынахын уйлый-уйлый, күзләрен
мәңгіге йымды сәрия. Соңғы минутында аның янында булып, үги әнисенең кулларыннан сыйпап утыручы Фәрит исә, аның нинди зур серне үзе белән алып киткәнен белмичә, әкрен генә елый иде.